и от улыбок станет путь светлей. Шахнадан, янадан, иллар гизеп келген, қырында яшаучы қан қардашларымызға атлығып келген Татарстан Республикасының фольклор музыкасы дәулет ансамблі. Менә монда торган безнең артистларга, алар монда килделәр шундый зур нурлар. Бақытлы булып киттем буларны тыңлагач, йөрәкләрем йомшап китте. Урамларыбыз яктырып китте. Тагы да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә монда тора безнең рус ватандашларыбыз Мальцев. Солист Государственного академического театра оперы и балета имени Мусы Джалиля, заслуженный артист Республики Татарстан Владимир Васильев. Живет моя страна высоком Крыму. Украина халыклар дуслыгының фестивалінің бірінші концерті әйтәгәр ұтмагыз. Ленин мәйданында кичке сағат 6-да біздің фестиваліміздің дәвамлылашуына өчен безне чакырабыз. Әйдәгез башкалар да ишетсеннәр, ол кешеләр алып китереп.